Xayrli irtә, muhtaram millatdoshlar. Bugungi topshiruvda biz Belakay qizchiq Jabiyeva Medina Kamranovnani матур туган көне белән котлап китәрбез. Medina biz Иске Кулатка районының Яңа Кулатка авылында 3 ел элек дөньяга килә. Һәм бүген аны матур тантанасы белән ихластан әтисе Камран Эльшадович, әнисе Эльнара Равильевна, энесе Алим, әбисе Миннегер Сибгатовна, апасы Эльвира Эльшадовна, абысы Абубакар Умярович, двоюродный апасы Малика, энесе Малик, апасы Мәрьям Сибгатовна, тормыш иптәше Марсель Тәфикович, балалары Диляра безнең тапшыру аркылы котларга булдылар. 3 ел элек тәүге тапкыр кулыма беренче балам, кояшчыгым Мединамны алдым. Шул минуттан алып мин үземне иң бәхетле ана итеп хис иттем. Чөнки минем хыялым дөньяга ашты. Әтисе балабызны күргәч шатлыгыннан күбәләктә эшеп йөрде. Хәтта үзе исемен дә сайлады. Балабыз шул кадәр матур ки, исеме дә аның җисеменә туры килергә тиеш диде. Һәм инде Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламның яраткан шәһәре булган Медина исемен бирде. Әби бабасы, туган тумачалар, балакайга күзләр генә тидермик дип шашып яраттылар. Әйе, үзеңнекеннән дә татлырак бала була алмый торгандыр бу дөньяда. Инде балаңның баласы, ягъни онык тагын да татлырак, якынрак була ди әбиебез. Мединабыз бик актив, артык күп һәм матур сөйли торган кыз. Балалар бакчасына яратып йөри, җырлар җырларга, биергә ярата. Раббым бер үзе аның киләчәген матур кылсын. Энисенә зур терәк булып, безне, әти-әнисен, әбисен, апа-абыларын шатландырып матур гына үссен иде. Кадерле кояшчыгыбыз Мединабыз, котлы булсын акыллыбыз туган көнең. Киләчәк гомереңә бары уңышлар, шатлыклар һәм бетмәс төкәнмәс бәхет телибез. Бел, синең тормышта очраячак төрле чагында янәшәңдә без булырбыз. Мединабыз үсеп килә. Бүген тула инде 3, аны дәү булып үстереп, җиткерергә җитсен көч. Әти-әнисенә шатлык, якыннарга сөенеш. Балакаем, көтмәсен ул язмышында көенеш. Күңелләрне һаман бизәп, бик матурлак көләсең. Сине безне яратканны әйтмәсәк тә беләсең. Иң кадерле, иң тәүфыклы, иң ягымлы балабыз. Иманлы булып үсәргә сиңа теләп калабыз. Мединочка, без дә ихластан әти-әниең, әбиеңнең, туганнарыңның теләкләренә кушылабыз һәм сиңа әкияти балачак теләп калабыз. Әлеге җыр астына яратып биерсең дип өметләнәбез. Иң беренче
Джабиева Медина Камрановнаны шулай ук чын күңелдән Урта Терешко авылыннан бабасы Равиль Бариевич, әбисе Лилия Раисовна, карт әбисе Тәскирә Юсуповна, туганнары Гөлнара, Шәфик гаиләләре белән ихластан котлыйлар. Үз балаларыңны үстергәндә һаман дөнья куып, вакыт җитмичә, наз да, мәхәббәт бирергә дә вакыт арттыра алмыйсың. Әле дә һаман дөнья куабыз. Тик балабызның балаларын бик нык яратып, бар дөньяны якка ташлап, сөеп, назлап туя алмыйбыз. Бераз авыллар арасында чакрымнар булганга гына күңел ымсыта, ләкин шөкер, күрешергә мөмкинлек чыккан саен, йөрәк тә, күңел дә ләззәтләнә инде. Мединочкабызга тоймадык та 3 яшь тула икән. Зур кыз булып җитеште. Хәзер барысында аңлый, сөйли, үз-үзен яраттырырлык матур итеп кылана, җырлый да, бии дә. Без аны үлеп яратабыз. Һәм әти-әнисенә шундый матур бүләгебез өчен нык рәхмәт әйтәсебез килә. Мединабызда, Алимчигыбызда күкләрдән бирелгән бүләк безгә. Алтын алман, күз карасы, иң сөекле кызыбыз. Синең туган көннәреңә әкренләп җыелабыз. Күбәләктәй матурышып, йөрисең шат елмаеп, гомерең дә шулай узсын, бер дә торма моңаеп. Торт өстендә шәмдәлләрне өреп куй да сүндереп, тирә олы бәхет кенә яшәмәле көйдереп. Без әби-бабаң өчен син шатлыкның иң олысы, көтсен алгы гомереңдә бәхетләрнең зурысы. Тәүфыклы бул, иманлы бул син озын гомерле. Яратабыз сине шашып, шулсын бәхет түгелме? Гаиләң тулы, барысы да бар, шөкер генә кылырлык. Бу дөньяда гөрләп яшә, тирән эзләр калырлык. Мединочка, әйткән сүзләр сиңа берни булмаса да җыры бүләк булсын. Ә инде әти-әниеңә һәм әби-бабаларыңа исәнлек теләп калабыз. Туган көнең белән бәхетле бул, балакай. Инде бүҗиттеләр балалар, хәзер инде бала балалар. Яшәүнең миннән соңга каласы, әй баламның баласы. Баламның баласы, күземнең карасы, балдан шикәрләрдән татлы мәхәббәт алмасы. Баламның баласы, күземнең карасы, балдан шикәрләрдән татлы мәхәббәт алмасы. Атлауларың йөрешең хәрәкәтең, нәкъ безнеңчә Ходай хикмәте. Синдә каным, синдә минем гадәтем, кадерле мәшәкатем. Баламның баласы, күземнең карасы, балдан шикәрләрдән татлы мәхәббәт алмасы. Баламның баласы, күземнең карасы, балдан шикәрләрдән татлы мәхәббәт алмасы. Карт әниләр, карт әтиләр булуы, бәхет икән онытуы. Яшәүнең бездән соңда каласы, әй баламның баласы. Баламның баласы, күземнең карасы, балдан шикәрләрдән татлы мәхәббәт алмасы. Баламның баласы, күземнең карасы, балдан шикәрләрдән татлы мәхәббәт алмасы.
baldan şekerlerden tatlı muhabbet alması. Balımın balası, gözümün parası, baldan şekerlerden